Adımlarını devam etебез. Bugün üstелебезге икмәк үстерүче игенчеләрне, иттән казылык, сөттән май ясаучы, эшкәртү сәнәгате хезмәткәрләрен котлый торган көн. Иртәгә алар һөнәри бәйрәмен билгеләп үтә. Авыл хуҗалыгы Татарстан икътисадының бер тармагына түгел. Республика җитештерү буенча беренче бара һәм үз халкын төп ризыклар белән тулысынча тәэмин итә. Шул ук вакытта авыл ул телне, традицияләрне саклау урыны. Татарстан авылларында 900 мең кеше яши. Республика халкының 4тән 1 өлеше, 70 меңе авыл хуҗалыгында эшли. Бүген без Арча районының ватан хуҗалыгына юл тотабыз. Аның баш агрономы Габдрәис Рамазанов бу атнада Россиянең атказанган агрономы булды. 43 ел агроном. Хезмәт кенәгәсендә бер генә язу бар: ватан хуҗалыгы. Монда туып, монда үскән һәм кеше ватаны язмышын үзенеке итеп сайлаган гап-гади җир кешесе Алия Хәйретдинова репортажында. Көн сайын инде үзгәреш бара, бөтенесен белеп тора кирәк инде. Сен агроном булган кешегә. Әгәр дә шуларны белмәсән, шулар белән хыялланмасаң, шулар белән яшәмәсән, ondan sonra indi уңыш алып булмый инде. Ватан хуҗалыгы кырларын Габдрәис Рамазанов кебек яхшы белгән кеше юк. Әтисе тракторчы булып эшләгәндә техника янәшәсендә тәгәрәп үскән малай тормышын җиргә бәйли. 81 елда аграр институтны тәмамлый, шуннан туп-туры авылга агроном булып кайта. Февраль ае була, чәчүгә ай ярым калган. Көл басуларда була торган иде, әти белән басуларга чыгып, шунда трактор белән янында утырып биреп куйган, рульдә йөреп инде. Алар җил күлтиләгәндә, тырмалаганда, постоянно басуларда булдым. Һәм шул вакытта инде миндә фикер туды, что мин киләчәктә үземне шул җир белән бәйләргә дигән бу минем профессия түгел, призвание инде хәзер. Мин басулардан башка үземне күз алдына китерә алмыйм, тора алмаган шикелле. Аның хезмәт кенәгәсендә бер генә язу бар: ватан хуҗалыгы. 43 ел элек язылган. Шул дәвердә ватан хуҗалыгы республика дәрәҗәсендә тәҗрибә мәктәбенә үрелде. Бирегә күрше төбәкләрдән өйрәнергә киләләр. Заманча хуҗалык алымнарына, уңышларына сокланып китәләр. Кайвагын төндә шәп китәм, хатын да әйтә, кая барасың бу вакытта? Шәшү шешәбез. Ул басу тишелмәде микән? Менә шуны тишелгәнен күрәсе килә. Күрергә кирәк, белергә кирәк. Ну, борчылмыйча эш эшләп булмый бит инде. Ярар әле яши торган кеше түгел. Одаштырган урманнарың өчен, тугайларың өчен яратам. Ватан хуҗалыгына 57 ел, якынча 6000 гектар җирләре бар, 160 кеше эшли. Арыш, быдай, кукуруз, бике, хәтта җитен игәләр. Хуҗалык җитәкчесе Мансур Әхмәтов белән киңәшләшеп, бер сүздә булып эшли башлауларына да 43 ел. Хезмәтенә бирелгән агроном җитәкче өчен күңел тынычлыгы, ди Мансур Әхмәтов. Менә минем бөтен максатым шул: агроном кешегә комача алмаска кирәк. Ну, ул инде эшли барса киреп китә инде, ул аңа бик күп кирәк. Ашламада кирәк, җирендә каткалыш кертергә кирәк. Кай вакытта инде сүзгә дә килгәнбез, ну барыбер уртак фикер икебезнең кебергә кушкач, бер уртак моторга фикер килеп чыга. Аның белән эшләү бик җайлы. Һәрбер агрономда менә кешегә әйтми торган үз басуы бар, үзенең опытный басуы бар. Менә минем ел сайын андый басулар бар. Мин аны шуңа күрә теге кешегә әйтмәсәм дә, берәүгә дә әйтмим. Шагыштырып карыйм. Бу ел менә шулай эшләгәнем бу басуда, булар икенче төрле эшләгән. Тегесен ваймы, масын ваймы. Безнең өчен алтын инде. Бу иртә таңнан 4тә торып, кичке 11гә кадәр эшләгән хезмәтнең нәтиҗәсе. Ашлыкны моннан Төркия, Польша, Испаниягә алып китәләр. Хәзинә дигән сабан быдайы сорты быел гектардан 40 центнер уңыш биргән. Иртәнге язда битән бирә күп еллык үлән җирләренә. Басуга кирип була, йөрисен. Җир үзеннән үзе теге бер ис аңгап тора. Менә рәхәт, күңелгә рәхәт. Үстә тургайлар сайрап тора. Менә шул вакытта инде бу җир ананың мәрхәмәте, рәхмәтедер инде. Игенченең уңганлыгы кырларыннан күренә дип җырлый бездә халык. Шытып чыккан уҗымнары, алтын булып өлгергән кукуруз, сатуга әзерләп куелган бике ырлыгы шуның дәлиле. Бу тырышлыкны ил күләмендә дә зур исем белән бәяләделәр. Габдрәис Рамазанов Россиянең атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре булды. Без эшләдек инде бу зур бүләкләр алу өчен дип тырышмаган якта инде хезмәтне күрә белгән иптәшләргә бик зур рәхмәт инде.